O, selam İlgiz. İlgiz? Selam. Hadi sen de söyleşik hala. Hayda, sen de söyleşiriz. Kim o İlgiz? İlgiz olmayın. Sensiz. Kim o İlgiz Şeyh Raziyev? İlgiz Şeyh Raziyev ol benim tügel ismim, dolu ismim. Kazan nersesi bilen yakın? Kazan mina yakın benim manda olup gelgen yıllarım bilen. Sen yüzün Kazan'lıkı tügül bil. Ben özüm şoğuldan. Aha, en yakşı jer koysun. Benim en yakşı jırım. Bilmeyim, barısı da. Hadi gittik olga. Jırlap fırsat hadi. Birsin. En yaratkanı. Hakiyat dünyasında yaşayımız iken. En şef jırçı. Michael Jackson. Hazırgi estradada kimni hürmet edesin? Kubisin. Üzün için kimni örneğe gitip koyasın? Bizden estradadan mı? İyi. Bizden estradadan mı örnek? Kubisi örnek. Soңғы arada bir kere tınlayım İdris Gaziyev'in jırları. Dostların köp mü? Dostlar bir köp olmayın da var bilirsin. Yakın dostlar bigirek de. İsimler neydi hadi? Maksut Yoldaşov, Elvira, Dima. Kimdir etmegen bulsam sen karışın öpkelemeksin. Estradada dostlar köpürek mi, kündeşler mi? Dostlar. Zor maksatın var mı? Zor maksat var. Аңа ерішу үшін нәрселерден баш тартырға әзір. Аңа ерішу үшін баш тартырға әзір ертеңгі кофедан. Аха. Кімнің фикірі сенің үшін ең мұхимі? Әненің. Ең күтілмеген бөлек нендей? Ең күтілмеген бөлек? Менің тұрмышымда болған. Әйе. Білмеймін, ең күтілмеген бөлек нендей боларған келмеген, бәлки... Бейремлеріні яратасың мы? Бейремлеріні бек яратам. Қайсысын? Яңа yıllar, юбилейлар, тойлар, чөнки мен аларда эшлим. Эшләгәч ял түгел бит инде. Ну, эш бит ул бик шәп әйбер. Ярар. Эшләгәндә яхшы. Этләрме, песиләрме? Песиләр. Ник? Чөнки алар үзсүзле. Үзеңнең йорт хайваның бармы? Минем юк. Эстрада берәр ничек юкка чыкса, кайсы өлкәгә китәчәксең? Эстрада нишләтә? Юкка чыкса. Эстрада юкка чыкса, мин урамга җырларга чыгам. Татарлардагы нинди сыйфатларны яратасың? Тыйнаклы һәм каты бәрелми торган сыйфат. Каты менә конфликт түгел булган сыйфат. Кайсы сыйфатларын яратмыйсың? Тыйнаклыкны һәм үз сүзен каты әйтә белми торган сыйфатны. Шул сыйфатны яратасың да яратмыйсың да димәк. Әйе. Ярар, иң якын музыка жанры. Фанк. Кайсы илгә яшәр өчен күчәр идең? Белмим, Россиядан куып чыгармасалар бер кайда китергә әзер түгел. Кайсы илдә яшәмәс идең бер кайчанда? Синдә яшәмәс идем бер кайчанда. Белмим, бәлки бер кайда Ерак Африка, Зимбабведа, бәлки мин белмим, бер илдәген үпкәләтәсем килми. Хәзерге вакытта син тормышыңнан канәгатьме? Хәзерге вакытта мин тормышымнан канәгать бик нык. Фонограммага җырлаганың булдымы? Юк, сез нәрсә бер кайчанда? Мин фонограммага җырларга? Юк, бер кайчанда җырламыйм. Яраткан фильмың бармы? Яраткан фильм? Инде ничә еллар белек чактан бирле Титаник. Кайсы өлеше? Бүтән өлеше баштан алып базаңа хәтлек бик яхшы кино. Рәхмәт, бик зур. Фильм нәрсәсе белән ошады? Ошады, музыкасы белән ошады,
картиналары белән, ул корабль белән, аны ничек төзегәннәр, мин ул фильм турында бик күп әйбер беләм, аны режиссеры ошады. Әйттем инде, музыкасы, Кейт Уинслет 19, аңанда 19 яшь, ялгышмасам, 23 ми? Ну, кыскасы, Яш. яшь. Әйе. Хәзер менә спонтан гына берәр ассоциация, берәр пародия. Кемгә нәрсәгә? Берәрсенә. Без үзебез белергә тиеш кемгә икәнне. Пародия. Пародия, белмим. Әйдәгез берәр җырчыга. Берәр җырчыга пародия. Жизнь невозможно повернуть назад. Мен шықмады менің, шықмады. Бұл біздің нендер орысша жүретін Илхам Абушакиров келіп шықты. Жизнь невозможно повернуть назад. Бу видеоны караган тамашачыларга нинди теләкләр әйтер идегез? Карамагыз бу видеоны. Юк, шаярам. Карагыз бу видеоны, бу бик кызык видео. Минемчә, бик күңелле формат. Монда интеграп бетерделәр. Минемчә, мин яшермичә бөтен әйберне әйтерделәр миннән. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Сау булыгыз.